Яңа ел яңа ширек башлану белән бөтен әтиянинең башын бер уй биләп алды. Моя школа дигән яңартылган көндәлеккә баланы ничек итеп теркәп, шул электрон көндәлекне ничек итеп эшли торган итәргә. Электрон журналның уңайлыклары бик күп. Менә хәзер бүгенге көндә инде без аны тулы масштабта куллана башладык. Мәсәлән, беренчесе аның темаларны укытучылар кертеп бетергәннән соң, алар автомат рәвештә журналда күренәләр. Ягъни укытучыга көн сайын дәрес темасын язып утырырга кирәк түгел. Моннан тыш мобиль приложение бар. Укытучыга бик тиз, менә тиз арада гына билгеләрне куеп чыгу мөмкинлеген тудыра менә бу мобиль приложение. Яңартылган көндәлеккә керү өчен Россия Федерациясе дәүләт хезмәтләре порталында шәхси кабинетың булу мөһим. Райондашларыбыз әкренләп булса да балаларына яңартылган электрон көндәлек булдыра. Күпчелек әтияниләр әйтүенчә, Татарстан Республикасы электрон мәгарифе яңартылган дәүләт мәгълүмат системасына кергәндә өзеклекләр дә бар әле. Яңа электрон көндәлеккә кергәндә башта бераз гына проблемалар булып алды. Ләкин инде моннан чыгу юлларын таптык. Әгәр инде әтияни кирелмәгән очракта инде балага госуслугида аерым балага кабинет төзеп, ата-аналар шул пароль белән балаларның телефоннарына электрон көндәлек урнаштырдылар. Яңартылган көндәлекнең өстенлекле яклары да шактый. Элеккеге көндәлектәге билгене төзәтү шактый мәшәкатьле булса, яңасында хәлләр башкачарак. Укучыга билгене 21 көн эчендә төзәтү мөмкинлеге булдырылган. Журналның үзенә кирип киткәннән соң, ул менә шулай итеп җайлыгына кирип китә. Инде bütün билгеләр, ишләр бөтенесе дә күренә. Монда инде темаларны да карап була, биргән ишләрне дә карап була, бөтенесе дә автомат рәвештә килеп чыга. Бер дәрескә берничә билге куеп була, эш формаларын сайларга мөмкин, һәм шулай ук билгегә комментарийлар калдырырга мөмкин инде. Яңартылган көндәлектә укытучы укучының өлгереше турында әтиянигә хәбәр дә калдыра ала. Яңартылган электрон мәгарифе дәүләт системасында укучылар үтелгән темалар буенча белемнәрен ныгыта, имтиханга да әзерләнә ала. Әтияни баласының өлгерешен генә түгел, дәресләрдә активлыгын да күрә ала. Яңартылган көндәлек дәресләргә әзерләнү өчен бик уңайлы, укырга теләк кенә кирәк. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.